Исәнмесез, барыгызга да күп сәламнәр. Бүген ташларга уелган төшләрдә юралган дип аталган хикәямнең дәвамын укыйм. Рәхим итеп тыңлагыз. Йөзем ашыйм дип, хөрмә агачына менәргә маташкан Ибраһим аганы бер Багдад кешесе күреп ала. Ул кәләпүшчене агач башыннан егылып төшәрсең дип кисәтә, башка җирдән ашарга тәкъдим итә. Ибраһим ага бу кешегә ни өчен нәкъ менә шушы йөземнәрне ашарга килгәнен, төшләрен сөйли. Төшләр турында ишеткән Багдад кешесе: «Өч йөзем ашарга Истанбулдан Багдадка килдеңме? Минем төшкә дә керә ул, аксакаллы бабай. Истанбулга бар, кәләпүшче Ибраһимны тап, аның бакчасына 3 чүлмәк алтын күмелгән, шуны барып ал», дип тора. Син 3 йөзем ашарга килгәнсең, ә мин шул 3 чүлмәк алтынны алырга да чыгып китмим. Багдад кешесе рәхәтләнеп көлә. Ибраһим ага өенә кайта да бакчасыннан 3 чүлмәк алтынны табып ала һәм менә шушы безнең көннәргә кадәр сакланган мәчетне салдыра. Бу риваять сабагы нидә соң? Бәлки, Аллаһ дугаңны ишетер, сораганыңны, теләгәнеңне бирер дигәнне аңлатадыр. Бәлки, нидер кылам, эшлим, ниятенә ирешәм дисәң, күп тырышлык, көч куярга, авырлыкларга түзәргә кирәкне күрсәтәдер. Бәлки, мәчет салу бер дә җиңел булмаган, хикмәтле һәм кыен эш икәнен белгертәдер. Хәтта мәчет салу уеның ихласлыгын шулай урау юллар сыный торгандыр. Шулар хакында уйланып, борынгы мәчеттән чыктык та төрки өйләргә таба юл алдык. Татарстан һәм Башкортстан өйләре Россиядагы төсле күрше урнашканнар. Татар өйенең бусагасын атлап үтүгә беренче алгы бүлмәдә Татарстан әләме, картасы һәм төрле фотолар күзгә ташланды. Икенче бүлмәдә, татарча әйтеп әйткәндә, зур якта исә иң түргә бишек эленгән. Татар бисәкләре төшерелгән сувенирлар, көнкүреш кирәк-яраклар, уен кораллары урын алган. Диварларга татарлар тарихын чагылдырган рәсемле күргәзмә элмә язулары эленгән. Монда милли киемнәр кигән татар егете, кызы белән бергә болгар гаскәрие дә бар. Казакъстан, Кыргызстан, Үзбәкстан, Төркмәнстан, Азәрбайҗан, Төньяк Кипр Җөмһүриятте өйләрендә кунак булып чыктык. Моннан тыш, танылган дин әһеле суфи шагыйрь Хуҗа Әхмәт Ясәвинең чатырында, ресторанда, сувенирлар кибетендә булырга өлгердек. Өйләр арасында төрки илләрдә сакланган тарихи корылмаларның, язулы ташларның кечерәйтеп ясалган макетларын күрдек. Татарстанның Төркиядәге вәкиллеге, Идел-Урал җәмгыяте Нәүрүз бәйрәмендә республиканы таныту өчен биредә күргәзмә оештыралар икән. Ураза бәйрәмендә исә татар җәмгыяте Татарстан сәүдә йорты белән берлектә Төркиядә белем алучы татар студентлары, чит илдә яшәүче милләттәшләребез өчен ифтар ашын үткәрә. Өйләрне, чатырларны йөреп чыктык та бер-берсеннән меңләгән чакрымнар ерак торган төрки илләрнең барысында бер юлы диярлек булдык төсле. Шул рәвешле күңелдә төрки дөнья зурлыгын, матурлыгын тапкан тойгы өялап калды. Ә мин өйдә менә тагын суыткычтагы магнит капканы ачып яптым. Кәләпүшче Ибраһим төше хәтердә яңарды. Күз алдына төрле якты төсләрне үзенә туплаган төрки өйләр тезелде. Миңа калса, һәр нәрсә төшкә кереп табылмас, әмма йөреп табылыр. Хикмәте дә, гыйлеме дә, байлыгы да. Кабатланмас мизгелләрдән торган көннәре дә. Ат үлә, яре кала. Төркиянең иң тыныч шәһәре Биләҗек. Полиция анда ятып тора диләр. Бәлки шулайдыр, алай да урамда ятканнары очрамады. Бу җирләрдә йөргәндә үзеңдә ниндидер үзгәрешне, үсешне тоемлыйсың. Бу да бер уйдырма дияр идең. Әмма нәкъ менә биредә 6 гасыр гомер иткән Госманлы империясе 1243 елда яралган. Димәк, юкка түгелдер. Ике тау арасына качкан тарихи һәм кабатланмас табигатьле иске Биләҗеккә килеп җиткәнче ишеткән мәгълүматлар шундыйрак булды. Бүгенге көндә монда Госманлы дәүләте төзелүгә зур рухи көч керткән Шейх Әдәбали мәдрәсәсе, төрбәсе, борынгы мәчетләр саклана. Розаларга күмелгән Госманлы империясе солтаннары бакчасы тарих белән таныштыра. Госманлы империясе 6 гасыр торган. Дөнья күләмендә дан тоткан дибез. Ә бит барысы да бер гап-гади төшне шәп итеп юраудан башланган.
Ул замандагы кичкенә бер җиргә хуҗа булып торган Госман Гази исемле бер бей, әтисе бик хөрмәт иткән шәехкә кунак булып килгәч, төшендә ай күрә. Әлеге ай шәех куеныннан чыгып, Госман Гази күкрәгенә керә. Агач булып үсә. Дөньяның бөтен кешеләре шул агач күләгәсенә җыела. Әлеге төшне иртән шәех, улым син һәм синнән килгән буыннар зур бер дәүләт төзиячәк дип аңлата. Үзенең кызын да бәйгә кияүгә бирә. Шәех Әдәбали Госман Газиның рухи терәге, остазы булып 120 яшенә кадәр яши. Османлы дәүләтенең көчәйгәнен, оныкларының ныгыганын күрә. Бүген дә бирегә гыйлем иясе, шәех рухына дога кылырга, җаннарына бер юану, рухи яклау табарга күпләр килә. Төрбәләргә кереп бер дога кылгач, мәдрәсә яныннан күренеп торган шарлавыкка күз төште. Шуннан, кошлар сайравын тыңлап, тау кыяларындагы йортларга сокланып, агачтан ясалган бормалы сукмак буйлап киттек. Бер җимерек су тегермәнен күрдек. Тау елгасы күперләрен чыктык. Шунда, тукта, бер як тау битеннән ташлардан ташларга сикереп соры йомгак тәгәрәде. Үз җаена бернидән курыкмый, шикләнмий сукмакка төште. Каршыма килә. Кинәт шып тормозларына кинәт баскан машина төсле туктап калды. Хәтта шуып барды төсле әле. Шул мизгелдә үк ушына килде. Ике тәпиенә басар-басмас күзләрен тутырып карады да элдертте генә. Тиен дип кычкырганчы күздән дә юк булды. Әллә мин аның котын алдым, әллә ул минекен. Аңламый да калдым. Аннары инжир һәм берлегәннәргә кадәр барып җиттек. Шуларны ашый-ашый агач тукмакның сынган такталарыннан, тау чокырларыннан курыкмый юлны дәвам иттек. Берәр сәгатьтән шарлавыкны аста калдырып, тагын да өскә таба менгәч, яңа Биләҗек шәһәренә килеп чыктык. Кире төшәргә инде аптырыйсы юк икән. Чөнки шунда, якында гына менеп җитә алганнарны таксистлар көтә. Рәхмәт югыры. Алар 10 минутта кире шәһәр урамнары буйлап мәдрәсә янына китереп куйдылар. Мәдрәсә янындагы эскәмияләргә утырып ял иткәндә, бер хәзрәт сүзләре искә төшеп куйды. Бу җирләрне зиярат иткәч, ул мондый хозурлыкта 120 яшьтән дә озаграк яшәрсең дип әйткән ди. Мин уйлап куйдым. Гомерең бетмәсә менә шундый урыннарга килеп чыгарсың. Әмма аяк белән бас, күңелең белән бак икән. Аякларың тәпиләгәндә күзең сокланыр, күңелең белән тойганда рухың бер башка үсәр. Биләҗектә яшәүчеләр хәзер дә 120 яшькә җитәләрме икән, белмим. Ә менә шәех биргән нәсихәтне гомере чиксез ахры. Бу сүзләрне Әдәбали шәех империя корган Госман бәйгә әйткән. Ләкин нәсихәт җитәкчеләргә генә түгел, һәркайсыбызга аталган төсле. Тыңлап карагыз. Ат үлә, иәре кала. Кеше үлә, аның эзе кала. Кемдер үлгәнгә түгел, үзеннән соң берни калдырмаганга еларга кирәк. Һәм эшне бу дөньядан киткән кеше тукталып калган урыннан башларга кирәк. Ялгызлык үзеннән курыкканнарны гына куркыта. Чәчү вакыты җиткәнне белгән сукачы беркем белән киңәш тотмый, хәтта ул бер ялгызы калса да, аңа җир җылынганны һәм орлык чәчәр вакытны белү җитә. Һәр эшнең нигезендә ярату булырга тиеш. Мәхәббәт дәшмәс. Ул яңгыравык сүзләр яратмый. Гашык булып кыланып кына яраткан булырга ярамый. Үткәнен хәтерләмәгәнгә киләчәкне белү бирелмәгән. Киләчәгең нык һәм ышанычлы булсын өчен үткәнеңне исеңдә тот. Кая барганыңны белер өчен каян килгәнеңне онытма. Мәкаләне дәвам итә. Ике диңгезгә 4-5 юл. Үткән елларны әле дуслар белән Кырымга баргач, Кара диңгезнең зәңгәр офыгыннан күзне ала алмый торган идек. Үзе күренмәсә дә, каршыбызда офык артында гына дип Төркия ягына кул болгаган идек. Инде хәзер Кырым офык артында, үзем ярның бу ягында. Россия таба юл тоткан йөк кемәләрен озатып карап басып торам. Башта күз күргән язым. Иң әүвәл офыкка диңгез ярларын татыштырган күпернең сул ягында булдык. Аннары уң ягында, аннары күпердән җыеп каршы яктан сокландык. Аңлашылдымы? Юктыр. Кыскасы, бер якка Кырым ягына 2 ярдан 3 урыннан бактык. Һәр урында манзара кылып йөрүчеләргә кәеф таба корып утырырга урыннар бар. Теләгәннәр диңгезгә дә керә.
Her orunda tarihten bir kisek. Dengiz boyunda büyük ak mayaklar, yarım jimrik taş divarlar saklangan. Şul taş divarlarının birsi Topşu Kalesi, yani toptan ata turgan saklanu kirmeni, кайбер чыганакlar boyunca 17-нче йөзгә карый. Аннан да борынгырак заманныкы дип раслаучылар бар. Ә күпер менә яңа. Истанбулдагы 3нче күпер диләр. Исеме Явыз Сәлим Солтан күпере. Нинди Явыз? Без белгән Явыз берәү генә бит диярсез. Беренчедән, бу солтан теге бөтен халык ятып-ятып караган кинодагы Сөләйман Солтанның әтисе була. Сөләйманның әнисе исә Кырым ханы Миңлегәрәйнең кызы. Икенчедән, Сәлим халифәтне гарәпләрдән төрекләргә күчергән солтан. Өченчедән, Явыз дигәннәр. Башта бераз мөселманнар тарихын искә төшерик. Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнән соң 30 ел тугры халифә идарә итә. 4 халифәнең соңгысы Хәзрәти Али. Тарихтан билгеле булганча, солтан менә шуның тарафдарлары булган төрекләргә катылык күрсәткән. Бу заманда да аның исемен кушканны ошатмыйча бу күпердән чыгарга теләмәүче Али тарафдарлары бар икән. Газетлар шулай яза. Хәзер инде күз күрмәгән турында. Бийик яр кырыена басып торганда уч төбендә бары бер диңгез, ә дулкыннары бер тарафка ярга бәрә. Чынлыкта монда ике диңгез кушылган. Суның өске өлешендә Кара диңгез, Мәрмәр ага, астан киресенчә Мәрмәр Кара диңгезгә. Кара диңгез Мәрмәргә ага, Мәрмәр Кара диңгезгә. Әмма күз күрмәгән бу гына түгел әле. Шушы ике диңгез суына 4-5 агым икән. Һәр агымның үз юлы. Берсенә эләксәң утрауларга, икенчесенә керсәң Мәрмәр диңгезе уртасына алып китәр. Көймәгә утырып китәргә җыенсаң, иң башта агымны сайла. Агым юлын күрсәтүче махсус кешеләргә клаузларга мөрәҗәгать ит. Югыйсә су өстендә авариягә эләгүең, ялгыш юлга кереп китүең бар. Күз күргән һәм күрмәгәнне яздым. Фотога төшердем. Күңелдә калганы исә шул. Бер хакыйкать. Җирләрдә тарих акышларын борган солтаннарның көче җитмәс әйберләр бар. Әнә, диңгез агымнарын алар үзгәртә алмаган. Мәкалә тәмам. 2017-2018 еллар. Кадерле дуслар, мине тыңлаган өчен зур рәхмәтләр. Каналыма язылыгыз, фикерләрегезне, комментарийларыгызны язып калдырыгыз. Шул рәвешле бер-беребезне таныйк, бер-беребезгә фикерләребезне җиткерик. Каналымны тыңлаган өчен янә кабат зур рәхмәтләр. Очрашуга кадәр.